Хөрмәтле кунаклар, менә инде сез бүген Мәлбагыш авылында аяк бастыгыз. Менә шушы матур мәктәбебездә безнең инде Татнефть Наил Фатович һәм үзебезнең э, Азнакай район җитәкчесе Марсель Зөфәр улы ярдәмендә безгә менә шундый матур мәктәп ремонтланды. 19 елда. Аллага шөкер, мәктәбебез бик матур һәм инде былтыр безнең уку елына, яңа уку елына биокласс ясалды. Укучыларыбыз бик яратып, бик теләп йөриләр. Менә сез бүген күресез, анда безнең клонлаштырган агачларыбыз инде ишек төбеннән башлана. Теплицаларда без аларны үстерәбез. Без үстермибез, теплицага Әлмәткә алып китеп, Әлмәттә үстерәләр. Киләчәктә инде үзебездә теплица көтелә. Этап – это выращивание, доращивание растений в теплице. Чтобы не увозили у них растения, а сами уже до товарного вида вырастили свои саженцы. Растения, они как бы очищают воздух, впитывают в себя углекислый газ и выдают новый, можно сказать. Растения – это наша жизнь также. Они очень полезны. И те люди, которые вырубают лес, они должны намного больше посадить деревьев.